Башкортстан Республикасында Бердәм гаилә консультацияләре көне проекты 2021 елда да үз эшен дәвам итә. Һәр айның беренче шәршәмбесендә гаилә, хезмәт һәм халыкны социаль яклау министрлыгына караган барлык учреждениелар балалы гаиләләргә бушлай консультацияләр күрсәтә. Үткән шәршәмбедә бу чара Аек авыл район конкурсында җиңүче Дөмөй авылында узды. Анда район үзәк дәваханәсенең наркологы Илдар Иламанов, гаилә үзәк җитәкчесе Татьяна Васильева, мәгариф бүлеге психологы Ольга Биктимерова, район хакимиятенең опека һәм попечительлек бүлегенең баш белгече Гөлназ Гаскарова катнашты. Һәр белгеч үз эшмәкәрлеге белән таныштырды һәм чарага җыелучыларның кызыксындырган сорауларына тулы җаваплар бирде. Дөмөй авыл советы авыл биләмәсе территориясендә Үрнәк, Базы-Куян, Дөмөй авыллары урнашкан. Биләмә Советлар Союзы герое Әнвәр Абдуллин уңдырышлы басулары, төзек урамнары, йортлары белән күркәм. Дөмөй авылы район үзәгеннән ерак урнашуына карамастан, бүген биредә уңышлы маяк хуҗалыгы, авыл мәдәният йорты, китапханә, табиб амбулаториясе, Сбербанк филиалы, янгын сүндерү депосы, почта бүлекчәсе, авыл биләмәсе, балалар бакчасы 11 еллык мәктәп эшли. Бу авылның киләчәге барлыгын күрсәтә. Дөмөйләр район җирлегендә үткән барлык мәдәни, спорт һәм башка төрле масса күләм чараларының үзәгендә кайный. Елның елына Аек авыл район конкурсы җиңүчеләре дә алар. Аек авыл буенча инде безнең авылда төрле чаралар еш кына уздырылып тора, менә соңгылары инде әле. Чана бәйрәмнәре, чаңгы ярышлары, шулай культурно-массовый мероприятиялар инде, халыкны җәлеп иткән концертлар, шунда менә шушындый очрашулар булып тора инде. Халыкның действительно инде сораулары бик күп хәзерге заманда пособиялар буенча, документ җыю буенча төрле сораулар бик күп, барсына да инде без генә дә җавап бетерә алмыйбыз. Шуңа шушындый специалистлар белән шушындый очрашулар ешрак булсын дигән теләктә калабыз инде. Әлбәттә, авыл тату, хезмәт сөйгән, күп балалы гаиләләр белән матур. Безнең менә авылда да шундый матур гаиләләр, бик күп тату гаиләләр, хезмәт сөйгән гаиләләребез бик күп. Матур тату гаиләләрне санап үткәндә минем әйтәсем килә. Күп балалы, 5 балалы тәрбияләп үстергән Сабиров Илдар Ямигънур улларының гаиләсен. Алар инде гаилә тәрбияләүдә генә үрнәкле түгел, башка җәмгыять эшләрендә дә актив катнашулары белән безнең аерылып торалар. Шуннан соң үзләренең эшмәкәрлеге, ул индивидуаль предприниматель менә безнең якта яңаша булып балык үстереп ята әле ул. Без аңа уңышлар теләйбез, аның уңышлары өчен сөенеп торабыз. Алла бирсә, әйбәт итеп эшләр, эшне оештырыр дибез. Һәрбер гаилә үзенчә күркәм, үзенчә матур, үзенчә авылга ям бирә. Нинди җәмгыять оешмаларында булса да катнашырга тырышкан гаиләләребез дә бар, җыр-моң сөйгән гаиләләребез дә күп бит инде безнең. Чынлап та авылда начар шөгыльләнүгә урын калмаенча үзләре матур итеп яшәп, дөньяларын матур итеп көтеп, эшләрендә әйбәт итеп эшләп, балаларын дөрес тәрбияләп биреп яшәгән гаиләләр бик күп. 30 елга якын авылдашларының сәламәтлеге сагында торган, бүген авыл өчен җан атып яшәүче Әнисә Бакиева авыл дәваханәсенең киләчәге өчен борчыла. Безнең Дөмөй авылында 600 кеше яшәй бит инде. Һәрбер саларның минем күзлектән караганда инде тырыш, эш сөючән, башка якларга караганда безнең авыл бик төзек, матур, өйләрне матурларга тырышалар, кешеләр бит инде тышларга тырышалар. Яңа өйләр салына, яңа кырылталар корыла бит инде. Умартачылык белән шөгыльләнүчеләр күп. Төрле техникалар алалар бит инде. 2-3 өйнең берсендә җиңел машиналар бит инде әйбәттән әйбәткә. Кешеләр хәзер бик дәртләнеп яшәйләр, спорт белән шөгыльләнәләр бит инде. Җәй көне җәяү йөриләр, кыш көне менә лыжаларда шуалар бит инде. Кич көне чыксаң урам тулы. Скандинавский ходьба белән йөрүчеләр күп бит инде. Кеше ничек тә яшәргә тырыша инде. Безнең элек бит инде Дөмөй авылында амбулатория түгел, участковый больница бит инде. Ул больница тирәккә бик таныклы, мактаулы, Чокмаш, Бакалы районнарында килеп, әле булса шул больнойлар инде, әле булса безнең больницаны врачларны мактап сөйлиләр бит инде. Ул авыл кешесе өчен бит инде не только лечение алу бит инде һәр вакытта да, ял итү, физиолечениялар алып кайтып китәләр бит инде.
Әлеге көндә бит инде безнең больницада хәзер эшчеләр дә кәмеде, менә лабораторияда ябылды бит инде. Мин инде өмет итәм, үзем элекке фельдшер булып эшләгәч, өмет итәм инде, может, яңа амбулатория төзелсә инде, алда яңа специалистлар да булар, яңадан лаборатория ачылыр дип өмет итәм инде. Бөтен дөнья башкортлары корылтайы оештырган Оек авыл республика бәйгесендә Дөмөй авылы җиңүчеләр исемлегендә булыр. Ә инде консультациягә килгәннәр үзләре өчен кирәкле мәгълүматлар алгандыр дип ышанып калабыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.